Республикабызда собан туйлары дәвам итә. Аның чираттагысы әдәби собан туйы. 2021 елда Орша районыннан старт бирелгән әдәби собан туйы быел 11 августта Опас районында узачак. Әлеге чара турында тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә аның идея авторы һәм оештыручыларның берсе Раил Гатауллин сөйләр. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Раил әфәнде. Хәерле көн, исәнмесез. Әдәби сабан туйы татар тормышына кирип бара дип әйтергә була, әйме? Менә аның башта иңелек ният белән башланып китүен искә төшерик әле. Иң беренче чиратта бу инде әдәби марафон проектының финалистларын бүләкләү тантанасы икән искә төшерергә кирәк. Беренчесен инде без иң беренче елларны 30-60 кешедән башлап, анда әле Татарстан китап нәшриятының Баумандагы кибетендә, анда залында оештырып башлап җибәргән проект, аннары инде ул үсә униксларга үсте, пирамидаларга үсте. Әмма дә ләкин пандемия чорында безнең кешеләргә бергә җыелырга, биналарда, чөнки 2000-нән артык катнашучылар җыела башлады. Кешеләр җыярга ярамыйдыр, Ярамайды. Шуңа күрә ачык һавада мөмкин иде. Менә бу ачык һавада без инде менә бу бөтен рөхсәтләрне сорап, иң беренче инде безнең Габдулла Тукайның юбилее уңаеннан һәм инде Телләр елы уңаеннан без иң беренче булып Орша районында башлап җибәрдек. Орша районында чынлап катнашучылар саны да күп. Һәм узган ел безнең Саба районында үтте. Ул безнең иң актив катнаша торган район. Әдәби марафонда иң күп китап укучылар Саба районында. Һәм менә Апас районы ул шулай бик актив. Аның иң күп китап укый торган мәктәп укучылары Сабада түгел, Оршада түгел, менә Апас районында. Менә шуңа күрә Апас районы үзенең яшь буыны әдәбият театры яшь балалары, егетләре, кызлары белән бик шундый хөрмәткә лаеклы район. Димәк, бөтен яшьләр дә гаджетка гына, телефонга гына бәйләнеп яшиләр дигән сүз түгел инде бу, әйме? Димәк, китапка да, әдәбиятка да тартып була дигән сүз. Менә шундый бер район мисалында гына күренгәнчә. Гаджет ул нәрсә? Ул шулай безнең кичкенә мини компьютер, бит компьютерда нинди мәгълүмат бар, аны инде нинди мәгълүматны куллану ул сезнең үзегездән тора. Анда кемдер уен уйнарга мөмкин, кемдер анда кирәкмәгән яңалыклар карарга мөмкин, кемдер файдалы укырга мөмкин, өйрәнергә мөмкин. Һәм әлбәттә инде китапларны укырга смартфоннар ярдәм итә, смартфоннан да, компьютердан да. Әмма дә ләкин эш смартфонда аны уку түгел, иң беренче чиратта без кулга китапны алып укуны максат итеп куябыз. Безнең бик күп китапханәчеләр катнаша, укучылар, укытучылар катнаша, әти-әниләр, гаиләләр катнаша. Гаиләләр белән әдәби марафонда катнашучылар бар. Без инде аның максаты телне саклау булса иң беренче чиратта, чөнки без әдәби телне, әдәбиятны укып, үзебезнең туган телне камилләштерәбез, яхшыртабыз. Гаиләләрдә балалар кабаттан әти-әниләр белән татар телендә яшәп башлыйлар. Монда инде Татарстаннан гына түгел, Россия төбәкләреннән, башка еллардан, хәтта чит илләрдән катнашучылар шактый күп булды. Һәм шул рәвешле без гаиләдә әдәби китапларны укып, телне саклауны оештырабыз. 11 августта Апаста булачак чираттагы менә бу әдәби сабан туйының программасы белән таныштырып китсәгез, тамашачыларны исләренә төшереп. Безнең дуслар әдәби сабан туйында китәбез, анда әдәби марафончылар гына түгел, авылның гүзәллеге проекты финалистлары да бүләкләнәчәк. Моннан тыш узган ел әдәби сабан туйында без Белем радиосын ачып җибәргән идек. Анда бик яхшы тапшырулар алып баручы яшьләрне бүләкләү тантанасында оештырырга исәп бар. Чөнки инде 1 ел тула безнең Белем радиосына. Интернет челтәрендә эшләп, бик зур рәхмәт. Бик күп шундый рәхмәт хатлары, рәхмәт сүзләре ишеттек Белем радиосына, бик күп кунаклар, кешеләр килделәр, яшьләр үсеп чыктылар. Һәм программасы аның әлбәттә инде кунакларны каршылаудан башлана. Иртәнге 9:00-да мәйданга килү ачылачак. Саат 10-нан 11-гә кадәр сөлге, бирнә җыю булса, Сабан туйы кебек инде. 11-дән 12-ләргә кадәр безнең аның рәсми өлеше, шундый күренекле шәхесләрнең чыгышлары, шундай тантаналы урыны булыр дип уйлыйбыз. Һәм инде ул безнең концерт номерлары бөтен беләсен бара, әмма ләкин сабан туйына аның төп өлеше ул көрәш булса, әдәби сабан туйының ул әдәби көрәш. Әдәби көрәш 2 этаптан тора, анда әдәби марафончылар гына катнаша алалар. Әдәби көрәшнең онлайн этабында һәр кеше әдәби көрәш хэштегы белән урнаштыра үзенең яттан өйрәнгән шигырь яисә әсәрдән өзекне матур итеп, сәнгатьле итеп сөйли. Менә без Татарстан Язучылар берлегендә анда шагыйрьләр, язучылар белән берлектә аларны карап, бәяләп,
яшьләр арасында 16 кешене сайлап алабыз финалга, һәм өлкәннәр арасында 18 яшькә кадәр һәм 18 яшьтән соң. Һәм инде 16 кеше, 32 кеше безнең әдәби көрәштә, әдәби сабантуенда куштырнаклар эчендә бил алыша, көрәшәләр. Һәм анда шулай алар парлап чыгалар, безнең шулай җирбә салу була, җирбевка көрәшчеләренә кем белән көрәштә кебегәя. Һәм инде сәнгатьле итеп яттан, матур итеп 1 минуттан озын булмаган шигырьне, әсәрне сөйләп күрсәтергә кирәк була. Безнең хөкемдарларыбыз, алар танылган мөхтәрәм язучылар, шагыйрьләр, Татарстан Язучылар берлеге вәкилләре, әгъзалары. Һәм инде әгәр дә без сөлге тотып чыксак көрәшергә, монда китап тотып чыга әдәби көрәшчеләр, яхшы чыгыш ясаган кеше ул безнең гран-прига ия була. Безнең әдәби сабантуенның, әдәби марафонның үзенең гимны бар, үзенең әлеме бар, хәзер аның әлем күтәрү белән башланып китә. Инде безнең кем гран-при ала, алар язучылар берлеге рәисе белән һәм шундый шәхесләр белән бергә флагны күтәрүдә, төшерүдә катнашалар. Шундый мөмкинлекләр, аны бөтәсендә шу 5 минутта сия бетергә мөмкин түгел. Достар, килегез, әдәби сабантуенда, әгәр хәтта әдәби марафонда катнашмаган булсагыз да, авылым гүзәллегендә катнашмаган булсагыз, сезгә әлеге проектта катнашырга, киләчәктә безнең алар дәвам итә. Монысы 24-нчесе үтте, 17-нче елда башланып киткән иде, квартал саен үткәрелә. Әлбәттә без аны камилләштерә, яхшырта барабыз. Һәм һәр кешенең үзеннән тора. Бит ул марафонны без оештырабыз, аннан түгел, әмма ләкин һәр кеше үзе өчен үзе сайлый бу тормышта. Телне белергәме, һөнәрне белергәме, ныклы рухлы булыргамы, телне сакларгамы, гаиләдә үзенең шундый милли мәдәни традицияларын дәвам итергәме, һәр кешенең үзеннән. Шуңа күрә инде, достар, әгәр дә сез шундый дөрес дип әйтим, шундый кирәкле мөһим юнәлештә эшлисез икән, безнең проектларда катнашырга һәм безнең чараларда шулай матур күңел ачарга насыйп булсын. Амин, шулай булсын, әдәби сабантуй дәвамлы булсын, күңелебездә йөрткән ниятләр тормышка ашсын. Амин. Рәхмәт.